Сәлам, сезнең белән Галимҗан абый һәм без инженер дәресләрен өйрәнүне дәвам итәбез. Узган дәрестә без сезнең белән светодиод белән таныштык. Шулай ук карап үттек бер һәм берничә светодиодның макетта ничек урнашуын. Хәзер сезнең игътибарга хаталы макетны тәкъдим итәм. Макетта булган хатаны күрергә һәм төзәтергә кирәк. Ничек? Күрә алдыгызмы? Әйе, димәк, светодиодның катоды һәм резисторның аягы төрле юлларда урнаша. Димәк, алар бер-берсенә ялганмаган. Макетны төзәтеп җыябыз. Сезнең игътибарга тагын бер хаталы макет. Бирем шул ук: хатаны күрергә һәм төзәтергә. Бу юлы бераз катлаулырак бирәм. Кем күрә алды икән хатаны? Без әйттек, светодиодның була аноды, светодиодның була катоды. Анодка тоташа плюс, катодка тоташа минус. Катод аягы була кыскарак, анод аягы була озынрак. Димәк, хата светодиодның дөрес тоташмавында. Ул бу схемада янмаячак. Хатаны төзәтәбез. Анодка тоташа плюс, катодка резистор аша минус. Яна бер хаталы макет. Ул хатаны сез күрә алырсызмы? Бу юлы тагы да игътибарлырак булырга кирәк. Ничек күрә алдыгызмы? Исегезгә төшерәм, резисторлар белән танышкан дәрестә без сезнең белән резисторларның төсләренә хас каршылыклар турында сөйләштек. Һәм безнең макетта бар дидек 220 омлы резистор, 10 кило омлы резистор һәм 100 кило омлы резистор. Хәзер игътибар итегез, макетта кулланылган резисторның каршылыгы ничәгә тигез? Әйе, димәк бу 100 кило ом каршылыклы резистор. Мондый каршылык белән безнең светодиод шулай ук янмаячак. Макетны төзәтәбез, урнаштырабыз 220 ом каршылыклы резистор. Практикада безнең наборны карасак, 220 ом каршылыклы резисторны аның корпусында кара сызыкның булмавы белән танып белергә була. 10 кило омлы резисторда бар безнең кара сызык һәм кишер сары сызык. Ә инде 100 кило омлы резисторда бар безнең кара сызык һәм сары сызык. Хәзер сезнең игътибарга без узган дәрестә карап үткән 2 светодиодны ялгау макеты. Бу макетны мустақил җыеп карый аласыз. Килеп чыккандыр дип уйлыйм. Ә кемнәрнең нәрсәгәдер янмый, киләсе хаталы макетны карап үтәргә тәкъдим итәм. Әлеге макетта безнең 2 хата бар. Аларны күреп һәм төзәтеп карыйк. Димәк, беренче хата ул безнең минус чыбыгының клеммага дөрес ялганмавында. Бу хатаны төзәтәбез. Дәвам итәбез. Тагын бер хатаны күрә алдыгызмы икән? Дөресен генә әйткәндә, бу хата белән 2 светодиод та янашак, ләкин кызыл светодиодның януы яшеленә карата бераз сүлпәнрәк булачак. Әйе, димәк, кызыл светодиодның аноды биредә плюска түгел, ә яшел светодиодның катодына ялганган икән. Хатаны төзәтәбез. Макет белән эш итү күнекмәләребезне үстерү максатыннан тагын бер бирем. Узган дәрестә без карап үттек элементларның бер-бер артлы һәм параллель тоташа алуларын. Бу макетта элементлар ничек тоташа? Әлбәттә, элементлар бер-бер артлы тоташа. Плюс үткәргече тоташа яшел светодиодның анодына, светодиод тоташа резисторга, резистор кызыл светодиодка һәм кызыл светодиодның катодына тоташа чыганакның минус үткәргече. Бу безнең бер-бер артлы тоташу. Дәвам итәбез һәм шул ук сорау. Биредә элементлар ничек тоташа? Димәк, беренчедән 3 светодиод үзара бер-бер артлы тоташа һәм әлеге 3 элементтан барлыкка килгән челтәргә параллель тоташа резистор. Һәм тагын бер мисал, без әле генә җыйган макет. Биредә элементлар ничек тоташа?
Димәк, бер резистор яшел светодиод белән бер-бер артлы тоташа, икенче резистор кызыл светодиод белән шулай ук бер-бер артлы тоташа, һәм әлеге ике челтәр инде бер-берсенә параллель була. Шулай итеп, соңгы дәресләрдә без сезнең белән танышып үттек ике яңа элемент белән. Беренчесе аның резистор, икенчесе светодиод. Безнең карамакта тагын нинди элементлар бар? Без алар белән нинди макетлар җыя алабыз? Һәм аларның нинди сыйфатлары бар? Бу турыда без сезнең белән киләсе дәресләрдә сөйләшүне дәвам иттербез. Татарча онлайн мәктәп белән бергә калыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.